it's again carrot. Do you like carrot? Yaratасыңбы? I like carrot. Инглиз телен алар әнә шулай уен аша өйрәнәләр. Иң мөһиме кызыксыну уяту. Балага чит телне өйрәткәндә әлеге принцип турында онытмаска кирәк. Психологлар фикеренчә, балалар хәтта бер юлы берничә телне үзләштерергә сәләтле. Моның өчен хәзер күп кенә үзәкләрдә яңа алымнар, яңа юнәлешләр кулланыла. Беренче тренд ул безнең билингвизм. Ягъни берничә чит телне бергә өйрәнү, үзләштерү. Ул Европа илләрендә кулланылып килә, ягъни анда инде берничә телне белү нормага кергән. Психологлар фикеренчә, әлеге трендны үзләштергән бала игътибарлы, сәләтле һәм инде шушы дөньяга чыкканда җайлырак булачагын чыгарган. Икенче тренд ул безнең эмоциональ интеллектны үзләштерү, эмоциональ яктан якын килү. Анда инде кешеләр лидерлык сәләткә бик оста булалар, лидер булалар. Ягъни инде ул кеше командада яхшы эшли белә. Hello, hello, how are you, baby? Hello, hello. Балага чит телләрне ничә яшьтән өйрәтә башларга соң? Бу сорау күпләрне борчый. Берәүләр никадәр иртәрәк булса, шул кадәр яхшырак дип санаса, икенчеләре исә теле ачылмаган килеш чит телләрне өйрәтә башлауга каршы. Педагогларның бу сорауга үз фикере. Минем фикеремчә, баланың баш мие, менә бала туа, баланың баш мие шул вакыттан бирле ачык. Ул губка сыман бөтен информацияны кабул итәргә әзер була. Ягъни инде 1 яшьтән 2 яшькә кадәр балалар әни белән бергә керәләр дәрестә, 2-3 яшьтән инде үзләре генә керә башлыйлар. 2 яшьтән кулай дип уйлыйм. Кайбер әниләр куркалар, бала татар телендә дә сөйләшә белми, урыс телендә дә сөйләшә белми. Ничек без аңа хәзер 3нче тел, чит телне бирергә кирәк? Ләкин монда куркырга сәбәп юк. Чит телне өйрәнү балага кызык булса һәм дәресләр даими алып барылса, нәтиҗәсе озак көттермәс. Өйдә әлеге телне белүче дә булса, бу инде иң яхшы вариант. Мин бу нәмерне бу түгәрәккә инде 2нче ай йөртәм, аңа 3 яшь тулып китте күптән түгел. Бу түгәрәккә җыри башлаганнан бирле без инде менә саннарны, һава торышларын, төсләрне, кайбер яшелчә җимешләрне, хайваннарны өйрәндек. Бөтенесен истә калдырмасак та, кайсыдыр өлеше истә калып бара, онытмыйбыз. Чит телләрне өйрәнү баланың мөмкинлекләрен үстерә, хәтерен һәм дикциясын яхшырта, сүзлек запасын киңәйтә. Аның аңында да уңай үзгәрешләр башлана. Игътибары арта һәм логик фикерләү сәләте үсә. Баланың сөйләме дә нәкъ мәктәпкәчә яшьтә формалаша бит. Шуңа күрә педагоглар бу вакытны кулдан ычкындырмаска киңәш итә.